Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Специалисты. Белгистер. Молодые специалисты. Яш белгистер. Молодые специалисты. Яш белгистер. Молодым специалистам в сфере сельского хозяйства обещают единовременные выплаты. Авыл хуҗалыгы өлкәһендә эшләгән яшь белгистәргә матди ярдәм күрһәтеләсәк. Молодым специалистам в сфере сельского хозяйства обещают единовременные выплаты. Авыл хуҗалыгы өлкәһендә эшләгән яшь белгистәргә матди ярдәм күрһәтеләсәк. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».